Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram din kardeşlerim. Bizne ötken bayramlar bilen yol etimiz. Rahmat şulay bizne zurlap, şol bayramıga kelgenigiz için. Эти юные дарования подарят вам сейчас стихотворение, посвященное великому празднику какому? Курбан-байрам. С праздником Курбан-байрама! Машалла, машалла. Инізгі күн біздің үшін, ул бит Курбан ғайты. Инізгі тілеклер тілек, булса кейде бәхетле. К нам пришел Курбан-байрам, главный праздник мусульман. Все с утра мечеть спешат и молитву там вершат. Пусть ваш дом Аллах хранит и ваш род благословит. Пожелаю в этот праздник ближнего не забывать, кто нуждается в заботе, непомерно помогать. Пусть на небе солнце светит, на земле только мир, а на сердце только радость, счастье близким и родным. Поздравляю, дорогие! Мир вам и здоровья! С праздником Курбан-байрам! Машалла. Аллахның рахматы яусын, спасибо вам большое. В дни празднования Курбан-байрама мы делали садака, потому что жертвенное животное, которое было заколото, мы, как правило, делим на 3 части, правильно? То есть первую часть мы оставляем себе, вторую часть мы отдаем родным, близким, ну и третью часть мы отдаем кому? Нуждающимся, правильно. И хадж, и курбан, эти 2 великих поклонения, они начались с одного человека. И курбан, и хадж привязаны к одному человеку, к одной великой большой личности для мусульман, пророку Ибрагиму. Ибрагим Пейгамбарга. И эти 2 поклонения очень древние, как курбан, как хадж, очень древние. Потому что пророк Ибрагим, он жил примерно в 19 веке до нашей эры. И с тех пор уже 4000 лет и больше люди делают хадж. Аллах Субхану Тааля кабул етсин и курбаны, и хаджи, чтобы все мусульмане и курбан резали каждый год, чтобы все мусульмане по мирности и в хадж ездили. Аллах Тааля, иншаллах, пусть сделает этот праздник, иншаллах, веселым, иншаллах, чтобы байрам болсын. Рахмат яусын, джазакаллаху хайран. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Аллахның рахматы яусын Райхан хәзрәткә инде шушы йолаларны, шушы кануннарны аңлатып биргәне өчен һәм инде ничек менә Курбан бәйрәм буларак безгә кешенең иманыннан һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тааляның әмереннән безгә зур рәхмәт буларак килгән. Аллаһ разый булсын. Әйдәгез әле шушы бәйрәмебезне Коръәннең аятлары белән, сүрәләре белән баетырбыз. Яхшымы? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Инде хөрмәтле мөхтәрәм газизин кардәшләр, дорогие уважаемые друзья, дорогие гости, апалар, абыйлар, милләттәшләр, ватандашлар, инде шушы Коръән аятлары белән минем насихат ясыйсым килә иде, ул да булса Аллаһ Раббыбызның китабын онытмаска. Бүген безнең поселкыбызда бик зур чара, Курбан гаетенә бәйле гаилә бәйрәме. Быел Курбан бәйрәмебез безнең атна уртасына туры килде һәм дәүләтебез тарафыннан бер генә көн ял белгәнгән иде. Һәм иратлар Курбан чалу белән, ит тарату белән мәшгуль булганга күрә, бәйрәмнәрен үзләренең балаларына, хатыннарына, әтиниләренә оештыра алмадылар. Кунакларга да ирешә алмадылар. Шул бөтен авырлыкларны истә тотып инде без аны күчердек ял көненә, әлхәмдүлилләh. Һәм менә бу паркта шундый чара булдырдык. Монда балалар өчен спорт уеннары да бар, төрле чыгышлар да бар.
Инде күп кырлы чарабыз, альхамдулилlah. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان Машаллах. Аллах разы болсын, спасибо тебе большое и с праздником тебя. Это от нас небольшой подарок. بسم الله الرحمن الرحيم مطلع الفجر Машаллах. Біздің ауылдағы хазрат та бұлай қоты сөйлемей. Альхамдулилля, ты большой молодец, Усман. Это тебе подарок. С праздником тебя. Аллах разы болсын. Сигенешсинде сенте буде діндалін. Амин. Бирахмати давайте, ама хапал. Машаллах. Как это мило, субханаллах. Альхамдулилlah, бүгін менә шулай шарага чыктык, шараны оештырдык. Бу шараны Камаланы мәчеттә хезмәт итүче мөгаллимәләребез белән бергә оештырдык. Күптән инде бундый хыяллар бар иде. Поселок күләм бу шараны үткәрергә. Чөнки без Рамазан айынан соң балалар өчен төрле шаралар үткәрәбез. Менә Корбан белән бәйле шараларны үткәрә алмыйдык. Менә быел альхамдулилlah мөмкинлек булды. Ял көненә туры китереп без менә шул шараны оештырдык. Аллага шөкер, монда шарабыз бик күп кырлы, сату алу да бар. 30-га якын төрле тармакларын тәкъдим итәләр бүген безнең эшмәкәрләребез. Сәхнә дә бар, балалар өчен спорт уеннары да каралган. Шаралар нинди булырга тиеш, нинди таләпләр куелырга тиеш, шундый шараларга бөтен таләпләр дә үтәлгән, альхамдулилlah. Отлично! Здесь все удобно. Так, проигрываешь, получаешь чупа-чупс, выигрываешь, получаешь приз. Раз, два, начали. Не отпускаем. Еще до победного. Давай, тянем. Ну все, ничья, давайте. Победила дружба. Готов? Все, держимся, готовы? По команде, внимание, марш начинаем. Внимание, марш. Неловкий человек. Внимание, марш. Так, внимание, марш. Бүген менә бөтен килгән кешеләргә безнең менә тиздән пау пешеп чыга, бөтен кешеләргә инде аны таратабыз. Булай инде чәй ишергә, ризык капкаларга буфет күләнгән, альхамдулилlah. Буфет бар. Безнең шарабыз бүләкләргә бүген бай. Безнең конкурсларда катнашкан балаларга бүләкләнәләр. Чыгышлар ясаган балаларыбыз да бүләкләнә, спорт турында катнашкан кешеләр дә бүләкләнә. مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس بسم الله الخناس. Машаллах, Хабиба, син зур молодец. Киләсе елга бөтен шушы аятларны берләштереп килерсең, яхшымы? Бик зур рәхмәт. Әйдә, я тебе подарок дам. Әйдә. Шушы балаларга карап, күңел түрләрендә бары тик яхшы хисләр генә туа. Һәм инде әйдәгез сезнең белән дә бераз сөйләшеп алыйк әле. Кәефләр ничек? Альхамдулилlah. Сезнең өчен инде хөрмәтле дуслар, шулай ук безнең магазиннар эшли, кайда сез ашап аласыз, плов ашый аласыз, попкорн ашый аласыз, батутта сикерә аласыз. Һәм инде чынлыкта бүгенге бәйрәмебез бик бай. Һәм инде чынлыкта Аллаһ Тәгалә бәрәкәтлеләрдән ясады шушы бәйрәмне. Бәйрәмебез мөбарәк булсын. Барчагызны да тагын бер кат шушы бәйрәм белән тәбриклим. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кабуллардан кылсын.
корбаннарыгызны, гыйбадат гамәлләрегезне Аллаһ Субханаһу ва Тааля кабуллардан кылсын. Тәкбир тәшрикләрне һәм инде кылган хаҗларны Аллаһ Субханаһу ва Тааля безнең хөрмәтле хаҗиларны исән-имин генә рәвештә өйләренә алып кайтып, инде үз туганнарын шушы гамәлгә дулкынландырып, аларның кыйссаларын тыңларга насыйплардан иләсә иде. Амин. Гомуми бүләгебез бар. Менә кем бу чарага килде, корбан итеннән пешерелгән пылау татып барырга. Иң беренче рәхмәтләремне әйтәсем килә. Менә шул форсатны файдаланып, рәхмәтләремне әйтәсем килә. Менә шул чараны оештырырга булышкан кардәшләремә, менә шул командама. Икенчедән рәхмәт әйтәсем килә. Менә шул чараны оештырырга ярдәм иткән безнең администрациягә, җитәкчеләребезгә. Һәм рәхмәтләремне әйтәсем килә. Менә шул чараны кабул итеп, ераклы җирләрдән килгән кардәшләребезгә һәм безнең поселок халкына менә шул чарага чыкканнары өчен мин бөтен сәнәдәләрнең рәхмәтләрен.